Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 2 сентябрь, дүшәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркем белән бергә безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, матур, файдалы эшләр белән тулган атна теләп калабыз. Быел 1 сентябрь икесендә башлана. Балалар яңа уку елына аяк басты. Белем көне белән котлап, кояшлы җәйнең якты, күңелле истәлекләре яңа дәресләр, биремнәр һәм белемнәр өчен көч истәсен иде. Фән илендә укучыларга югалып калмаска ярдәм итүче кадерле укытучыларга ныклы рух көче, әтәнләргә какшамас оптимист дип каласыбыз килә. Ә бүгенге көнгә кереп калган башка тарихи вакыйгалар турында алдагы минутта булыр. Бүген 2 сентябрь көнне илебездә Россия гвардиясе көнен билгеләп үтәләр. Әлеге истәлекле көн 2000 елда Россия гвардиясының 300 еллык юбилей уңаеннан Россия президенты указы белән гамәлгә ашырыла. Россия император гвардиясе тарихы исә 1700 елда рәсми рәвештә гвардиячеләр исемен алган вакытта Петр I патшалык иткәндә үк башланып китә. Гвардия исемен гадәттәгечә сайлап алынган, башкалардан яхшырак өйрәтелгән гаскәрләр йөртә. 1940 елның 2 сентябрендә Маршал йолдызы югары хәрби исемнәр аермасының мактаулы билгесе кертелә. Маршал йолдызының 2 мактаулы билгесе бар, икесе дә алтыннан һәм платинадан 5 очлы йолдыз рәвешендә ясалган. 2 сентябрьдә гаҗәеп матур бәйрәм, канатларда ирекле җил көне билгеләп үтелә. Күктәге кошлар кебек сезнең кайчан да булса чын азатлык хисен тойганыгыз булдымы? Канатлар булганда төрле хыялны тормышка ашырырга, яңадан яңа үрләр яуларга була. Һәр кеше үз тормышында бәхетле һәм ирекле булырга тиеш дигәнне искәртә бүгенге бәйрәм. Борынгы бабаларыбыз кигән милли киемнәрне бүген хәтта әби сандыкларыннан да эзләп табып булмый. Безнең тамашачыларга исә бәхет елмайды дисәк тә була. Серле хәзинә сәхифәсендә Гөлшат ханым Ныгайбәкова үзенең шәхси коллекциясендә булган халкыбызның милли бизәнү әйберләре белән таныштырып бара. Сәхифәнең бүгенге чыгарылышы Хәситәгә багышлана. Кайчандыр ул татар хатын-кызларын яман күзләрдән саклаган һәм шул ук вакытта шәхси мөлкәте дә, бизәнү әйбере дә булган. Замана киемендә бу деталь тулысынча югалган. Сүзем легендаларга салынган Хәситә турында. Мәркәзебез Казанның иске татар бистәсе капкаларында юкка гына Хәситә урнаштырылмаган. Гөлшат ханым, безнең патшабикә Сөембикәнең портретлары әлбәттә инде сакланып калмаган. Шулай да рәссамнарыбыз аны ясаганда бик матур киемнәргә киендереп, һәр вакытта да Хәситә ясыйлар. Менә Хәситәнең тарихы ничәнче еллардан килә икән, чама белән булса да. Хәситәләр бик борынгы бизәкләр булып саналалар. Самарканда бар мурал, бер зур шундый дивар, анда фрескалар. Менә шул фрескалар 6-нчы гасыр, 6-7-нче гасырда ясалганнар һәм анда хатын-кызлар, атта баручы хатын-кызлар шундый үзләренә Хәситә сыман әйберләр такканнар.
хәситәне инде бала, кыз бала тугач ук әзерли башлаганнар. Һәм ул аның күпмедер дәрәҗәдә бирнәсе дә булып саналган. Кияүгә чыгып киткәндә гаиләдән инде төп йортка инде үзенең иренә кияүгә чыкканда ул шушы хәситәне бирнә буларак алып та киткән. Дөресме бу? Дөрес дип әйтергә була. Кызларның үзләренең хәситәләре булган. Бәләкәй кызларның күбрәк ул бизәнү әйбере булмаган, теге начар күздән, җен-пәриләрдән саклау әйбер булган. Менә инде минем бар шундый бәләкәй хәситә, балалар хәситәсе. Бу хәситәне 46 елда ясаганнар. Әтнә районында Фәймә апага арткы ягы аның әтисенең гимнастеркасыннан ясалган, сугыштан кайткан әтисенең. Монда инде әтисенең борынгы ыштаннарыннан калган тукыма кисәкләреннән. Менә без анарга карасак, монда төрле вакытларның әйберләрен табырга була. Менә бу мәсәлән ике бәләкәй генә сәдәф сыман әйберләр, алар борынгы изү каптырмалары. Бәләкәй генә миләш бутагы. Бу миләшне әтәч ишетмәгән җирдән алырга кирәк. Менә шул җирдән андый миләшне сындырып алсан, ул шыпшыннан начар күздән саклаячак. Монда инде борынгы бар. Менә шушындый перламутрдан ясалган бәләкәй генә аяк киемнәре. Менә мондый яфрак, ахак кисәге. Һәммә инде целлулоидтан, пластиктан ясалган да сәдәфләр бар инде. 40-нчы елларда, 30-нчы елларда куллана башланган. Менә монсын, менә бу бәләкәй генә нәни кызларның аяк киеме брошкасы инде. Аны Фәймә апа 90-нчы елларда тапкан урамда, матур булсын дип үзенең бала хәситәсенә киедереп куйган. Менә бу ана даны медале өсте. Медале югалган. Бу өсте югалмасын дип, матур дип, аны да хәситәгә тоташтырып куйганнар. 46 елгы дип әйтәсез, бу димәк әле безнең узган гасырда ук кулланышта булган дигән сүз. Бу моны ясаганнар 1946 елда. Һәм кыз баланы 4-5 ел киеп йөргән. Менә шулай иттереп, совет чоры биткән чакта да әле хәситәләре булган. Алар шундый тукымадан ясалганнар. 5-6 сантиметр киндегендә. Һәм инде анарга кичкенә кесәләр тегеп куйганнар. Бөтен исемне, шул кесәләргә дугалар салып, менә шушындый миләш кисәкләре, агач кисәкләре, төрле ниләр ялтыравыклы сәдәфләр тегеп куеп, менә шулай итеп ясаганнар. Алар әйткәннәре без пионер галстугында бәйләдек. Эшләре безнең шундый хәситәләрдә киеп йөридек 90-нчы еллар, 20-нчы гасырның. Бу хәситәне шыпшын бер гаиләнең тарих далиле дип санарга була. Милли музеебезнең татар алтын хәзинәсенә рәхим итегез. Biz бүгенге көндә бизәнү әйберләрен берничә төргә бүләбез инде. Ул баш бизәнү әйберләре, кул бизәнү әйберләре һәм күкрәк бизәнү әйберләре. Менә күкрәк бизәнү әйберләре арасында иң кызыкларының берсе булып, зур тарихлы, озын тарихлы, ул инде безнең хәситә санала. Бүгенге көндә безнең музей фондларында 5тән артык хәзинә шундый хәситә саклана. Алар безнең 18-нче гасыр ахыры, 19-нчы гасыр башына карыйлар. Күпсе танылган Казан коллекционерлар дигәндә Андрей Федорович Лихачев, Леон Секлер, Штукенберглар безнең коллекциясе белән безнең фондларга кергән менә шундый кыйммәтле әйберләр инде алар. Менә шундый матур хәситәне миңа да киеп карарга рөхсәт иттегез. Моның тарихы нинди?
Әлеге хәситә безнең музейда уздырылган чаралар өчен махсус тегелгән костюмнан алынган хәситә. Бүгенге көндә без әле татар халкы милли киемнәренең новаделлар дип әйтәйин, без аның күчермәләрен тегәбез һәм төрле чаралар вакытында безнең музейга килгән кунакларның менә шушындый хәситәләрне киеп карау яки анда белә менә бу ювелир җистәнкәләрнең эшләнү тарих технологиялар белән танышу мөмкинлеге бар. Менә безнең әлеге хәситә 19 йөзнең беренче яртысына караган белән характерлаган инде киемнән алынган татар хатын-кызы күлмәге. Бизәнү әйберләре эшләү безнең инде Казан зәркәнчеләре арасында аеруча Казан арты, Яңа Бистә, Иске Бистәдә яшәгән безнең зәркәнчеләр киң тагында һәм шулай ук район эчтә Казан губернасында бу Балык Бистәсе зәркәнчеләре безнең киң танылган була. Алар рус зәркәнчеләре булып санала, ләкин татарларны кандай җитештерәләр инде. Гадәттә ювелир әйберләр алар көмештән ясалган. Чөнки алтын беренчедән эшкәртергә авыр, икенчедән кыйммәтлеге булган. Зәркәнчегә гадәттә барганда заказ бирүче үзе белән берничә көмеш тәңкә алып бара торган булган. Аның берсен, мәсәлән, зәркәнчегә эше өчен түләсә, икесе инде ювелир зәркән әйберен эшләү өчен хисапланган, ягъни эшләүгә кулланылган. Хәситә Казан татарларында гына түгел, башка төбәкләрдә яшәүче татарларда да булган икән. Менә аларның нинди төрләре билгеле? Дөрес, хәситәләр крәшеннәрдә дә булган, ул дәвәт дип аталган. Аннары мишәрләрдә булган. Мишәрләрдә күбесенчә ул тәңкәләрдән ясалган. Ул бик киң булмаган. Бу 4-5 см киңлегендә тукымадан ясалган. Аннарга 18-19 гасырларда ясалган тәңкәләр беркетелгән. Урталарында менә 2 хәситә шелтәре бар. Ул фирезә белән һәм ахак белән ясалган урталарында. Монда инде чын тәңкә түгел, бу имитация. Аларны кыеп, шундый формаларда ясаганнар. Ул инде бай кешеләр андыйларны куймаганнар. Бу инде шундый ничек дип әйтим инде, Бик хәлле булмаган кеше. бик хәле булмаган кешеләрнең ниләре, бизәкләре булган инде. Аларны фабрика Кучкинда да ясаганнар. Аларны 10 тиенгә 30 штукны сатып алганнар. Арткы яклары укалы тисма белән ясалган, лента белән инде, тасма белән. Бу позумент дип атала. Аның эчендә алтын һәм көмеш җепләр бар. Аның белән камзолларын да бизәгәннәр, кәләпүшләрне дә бизәгәннәр. Ул инде бик затлы әйбер булып саналган. Хәситәләр удмуртларда да булган, марийларда да булган, чувашларда да булган, башкортларда да булган. Ул татарларга гына хас бизәк түгел. Серле хәзинә сәхифәсе Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Матурлыкны тоеп яшәгез дигән теләктә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.